Яшьләр эшләре идарәсе каршында эшләүче милли мәдәни үзәк бу юлы Курчаклардан Курчаклар илендә дип исемләнгән күргәзмә оештырды. Бу атна барышында балалар иҗат йортында әлеге күргәзмәгә старт бирелде. Анда балалар бакчалары мәктәпләрдән 250-гә якын экспонат урын алды. Алар арасында чит илләрдә танылган курчак ясау осталары эшләре дә бар. В этом году у нас Күргәзмәдә курчаклары булган балалар бакчалары, мәктәпләр, шулай ук курчак ясаучылар катнаша. Аларның уңышларга ирешкәннәре, эшләре чит илләрдә талынганнары да бар, ди Роза Катауллина. Алар нинди генә материаллардан, нинди генә темаларга эшләнмәгән. Кемдер бәйләгән, үргән, кемдер теккән, чиккән, балчыктан, соламнан, киндердән, тукымадан, йон җептән, капроннан эшләнгәннәре дә бар. Табигый материаллар кулланып, фантазияләрен эшкә җигүчеләр дә юк түгел. Кыскасы, курчаклар карап туйгысыз, үзенчәлекле, бер-берсен кабатламый оригиналь. кукла состоит из времен года. 4 куклы. Вот это у нас осень. Мы ее переворачиваем, это у нас на что вот похоже? Лето. Вот. Теперь посмотрите. Вот, весна. Да. А вот это вот зима. Шәһәр бакчаларыннан әлеге күргәзмәне карарга малай кызлар йөри. Иң беренчеләрдән булып Кызыл Калфак бакчасыннан яниләр килде. Киләсе атнага бәйгегә йомгак ясалачак. Хөкемдарларга эшләрне бәяләргә җиңел булмаячак. Хочется выразить очень большую благодарность. Алдагы күргәзмә декабрь аенда оештырылачак. Ул яңа елга чыршыга багышланачак. Чыршы мотивы, чыршы формасы булачак, ди Роза Катауллина. Зәйлеләргә чыршыларын әзерли башларга кирәк. Яңа елга вакыт бар әле. Чыршылар бәйгесе дә үзенең көтелмәгән эшләре белән сөендерер шәт. Камиллеккә шикләр юк бит. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.